Bu детский вариант. Сұрашулар көп, мына бір қойда балалар үшін тәлленler жоқ. Яулы, мына қазір мен де мына бір партия мына эшләп бетергәнче, мына анда детский вариант мына мен эшләячәк мына басында. Мына тоже бер-ике балаларга мына мен әйттем теге ансамбльдә минем 7 яшьлек укучы бар иде. Ул шушыңарда уйнап, җырлап, биеп, ансамбльнең бер-ике солисты булып йөрде. Менә бу мондый гамон бик кирәк балалар өчен. Хайран көй чыгара ахыры. Ул шундый уйнай. Тыңлап бар. Шундай рахында булды. Тошлын любой анализка, любой тошка эшләп.